Татар матбугаты ниләр яза? Бу турыда журналист Миңназим Сәфәров күзәтүе. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итик. Дәва кирәк дип сыран сала үзенең беренче битеннән Ватаным Татарстан газетасы. Баксаң, авыл медпунктларында эшләргә кеше табылмый башлаган икән. Ул яшьтәге фельдшерлар ялга чыгып бара, ә яшьләрнең шул акчага көн дими, төн дими авыллар арасында йөриселәре килми. Югыйсә Татарстанда ФАП дип аталучы заманча пунктларда төзелде бит инде. Ләкин шундый ук эш өчен калада 2 мәртәбә күбрәк хезмәт хакы түлиләр. Татарстан президенты урыннардагы җитәкчеләргә кичекмәстән чара күрергә кушкан. Газета журналисты ул чараларның нинди булуын да ачыклап киткән. Шул ук Ватаным Татарстан газетасында басылган ялкаулык турында балладан укыгач, үземә дә уңайсыз булып китте. Чыннан да ялкау икән бит без. Һаман да хөкүмәттән нидер өмет иткән хәлдә эш тиен түли торган эшебездән канәгать булып зарлана яшәүебезне дәвам итәбез. Ә нишләргә соң дигән сорауга җавапны үзе дә авылда яшәп ятучы абруйлы публицист Рәшит Фатхрахманов язмасын укып чыкканнан соң табасың. Татар матбугаты алга табада дөньяга күзебезне ача торган язмалар бастырып сөендерсен иде. Симбикә журналында инде ничәнче кабат финанс пирамидалары тузагына эләгеп, барлы юклы акчасыннан колак кагучыларны кисәтергә теләптер инде замана Буратиналар исемле язма бастырып чыгарган. Әлеге дә баягы эшләмичә генә могҗиза булыр, кайдандыр истән байлык ишелеп төшәр дип ышанучыларга танылган икътисадчы, университет профессоры Марат Сафиуллин дәрес биргән. Әмма бу дәресне үзләштерергә теләүчеләрнең күп буласына күңел ышанмый. Без бит могҗизалар кырында яшәргә өйрәнгән кавым. Аның каравы без җырманга мөкиббән. Ә бит җырларның сүзләре дә, кии дә җаннарны актарып ташлый торганнары бар. Шундый бер җыр тарихы турында атаклы скрипкачы һәм композиторыбыз Фаат абый Абубакровның истәлеген бастырган Сөембикә. Күңелгә тия торган язма килеп чыккан. Казан утлары журналының сентябрь саны күп санлы әдәби премияләр иясе, танылган шагыйрә Луиза Янсуар шигырьләре белән башланып китә. Шигырьләре гади генә түгел, сискәндереп җибәрә, уйланырга мәҗбүр итә торган шигырьләр. Шагыйрә, прозаик, галимә шулай ук әдәби премияләр лауреаты, күп санлы китаплар авторы Рифа Рахман үзенең Татар кызы романында ирләр белән иңгә-иң торып тормыш тарткан татар кызы кем син? Нинди син? Гасырлар яшәгән тирәлегең ничек үзгәртте сине? Ниләрдән рухыңны сындырмаслык кешеләр аласың? Дигән мәңгелек сорауга җавап эзли. Без аның белән бергә тормыш җавапларын эзлик. Уйланыйк һәм уяныйк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.